Әгәр адам баласы бу дөньяга бәхет өчен туа икән, аны никадәр генә әши язмыш җилләре исеп аяктан йыкса да, ул яңадан бар көчен җыеп торып басып, кабат бәхетле булырга омтыла. Менә инде үз бәхете өчен көрәшкән һәм ул көрәштә лаеклы килеш җиңеп чыгып, алтын юбилейга ия булган хөрмәтле якташыбыз Найла Мөхәррәм кызы Ахметовага матур котлау сәламе ирештерәсебез килә. 50 яшьлек юбилей Найла апа ул бик матур хатын кызның асыл чыры. Әлеге юбилейгызга бар якыннарыгыз да иң татлы теләкләрен җиткерергә тырыштылар. Барысы да алар йөрәк түреннән ургылып чыкканнар. Ә иң мөһимнәре ул яраткан кызларыгыз Диана һәм Таня, улыгыз Риналь, киявегез Руслан, оныкларыгыз Лина һәм Булат, газиз әниегез Суфия апа, сеңелләрегез Алсу, тормыш иптәше Рөстәм, уллары Тимур, Лейсән, кызлары Азалия һәм Юлия юллаганнары булыр. Үз баламны мин тәүге тапкыр кочагыма алганым исемдә. Иң кадерле, иң татлы мизгелләр иде ул чакта, дип яза башлаган хатны Суфия апа. Әйе, ана өчен кыз бала туу ул олы бәхет. Миңа аны Ходай эшләтә татырга язды. Найлам иң өлкәне, шуңадыр иң сабыры, иң акыллысы, иң тәүфыйклысы, иң михрибанлысы ул минем. Җанымны тынычландыручы балам. Бүген бәйрәмеңдә сиңа карап сыкланам да, шатланам да. Күпне күрдең, ләкин сынмадың. Мин синең белән горурланам, балам. Шуңа бәйрәмеңдә күзеңә карап үз теләгемне җиткерәсем килә. Найла, мин сине йөрәктәге иң саф, иң гүзәл хисләр белән, истәлекле юбилейң белән тәбрик итәм. Сиңа аяз күк йөзе, ак бәхетләр, озын гомер, кырыштай саулык, чиксез шатлыктар белән мул тормышта яшәвеңне теләймен. Канатларын җәеп фәрештәләр, җил давылдан сине сакласын. Ходай Тәгалә үзе юлдаш булсын, юлларыңны гөлләр капласын. Я балагынам, мин сине бик яратам. Син мине беренче әни ясаучы, һәм дә беренче әби ясаучы, һәм дә беренче пра әби ясаучы. Барыгызны да сине Найла бик яратам. Һәм дә Дианамны тоже беренче оныгымны яратамын. Һәм дә аның балаларын да бик сөвәмен. Бу әбигез Суфия була. Татлы сеңелем Найла. Үз балам шикелле үк син бик кадерле алмам минем. Син бар сеңелләрең өчен, туганнарың өчен дә гомер буе якын кардәш булдың. Шул кадәр ачык шат күңелле булуың белән күпләрне җәлеп итеп яшисең. Рәхмәт кайгыртучан йөрәгең өчен, аңлаучан күңелең һәм гомер буе ачык шат йөзләрең өчен, балам. Мине дә кунакка көткәнсеңдер бүген. Юкмы? Ә мин онлайн булса да килдем сиңа. Танырajım Bismillahirrahmanirrahim. Кадерле һәм хөрмәтле Найла, сеңелем, кызым син. Ихлас күңелдән сине истәлекле юбилейң белән кайнар котлыйбыз. Киң күңелле, сабыр холыклы, ачык йөзле, ярдәмчел булуың өчен зур рәхмәтләр белдерәбез үзеңә. Рәхмәт. Киләчәктә дә сау сәламәт булып, мул тормышта, җан тынычлыгында яшәргә Аллаһ Тәгалә язсын үзеңә. Юлларыңа ак бәхетләр яусын, шатлык балкып торсын йөзеңдә, кайгы хәсрәт читләп үтсен. Шул теләкләр бездән үзеңә. Бу сәгадәт тапмаң була. Яраткан апабыз, юбилейда синең белән бергә күңелебез күккә аша. Шанабыз да, шанмыйбыз да синең бу саннарыңа. 5-0. Син җиңдең бугай, барысын да җиңдең. Безне һәр вакыт бар җилләрдән ышыклап, саклап, яклап яшәп килдең. Ни кадәр сиңа рәхмәтле икәнебезне белмисеңдер әле. Юбилейеңдә сиңа чын күңелдән, алдагы гомереңдә сабырлык телибез. Тырышып үстергән бала оныкларыңның игелеген күреп, аларның хөрмәтенә күмелеп яшә газиз кайыбыз. Ә хәзер ишек аш, без дә килдек, үзебезнең җылы теләкләрне алып. Кадерле апам, Найла апай. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Бүген синең туган көнең. Бүген сиңа 50 яшь. Без сине семьябыздан, чын күңелдән шундый якты көнең белән тәбрик итәбез. Телибез үзеңә саулык, сәламәтлек, шатлык, байлык, җан тынычлыгы, дөньядагы бөтен яхшылыкны.
балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп яшә. Һәр вакыт шундый матур булып тор, бер качан да картайма. Син бик бәхетле кеше. Шундый яхшы, матур, акыллы балалар туып үстердең. Кызлы кеше бик бәхетле диләр, ә синең илдә малаең да бар. Ул өчен Раббым урысча әйткәндә твоей опорой. Ачык шадыр кеше үзең. Бик күп дусларың синең. Якыннарың белән, туганнарың белән бик дус яшисең. Мин кинәнеп торам, что минем шундый апам булганга. Чөнки беләм, что любой вакытта синең янтыңнан гүл поддержка гына була. Рәхмәт сиңа, что син бар бу дөньяда. Минем гомеремдә. Яшә узак кына безне кинәндереп. Рәхмәт сиңа, әниебезне якын күреп торган өчен. Син һәр вакытта аның янында. Без бит Иракта часта килә алмыйбыз. Бездән сиңа бик күп рәхмәт. 50 яшь ул картлык түгел. Гөмернең иң матур чагы. Әх тә итми җырлап кына бер 50-не яшә тагы. Бәхетле бул апам. Без сине бик каты яратабыз. Родная наша, дорогая и любимая Наляпай, мы поздравляем тебя с юбилеем. От чистого сердца мы желаем тебе добра и счастья в душе, достатка и благополучия в доме, уважения и почета в окружении, мира и любви в семье, удачи и везения в любых видах деятельности. Наляпай, ты сестра умница, сестра опора. На тебя всегда можно положиться. Всегда придешь на помощь в любой момент, дашь нужный и мудрый совет. Наляпай, я тебе в полной мере желаю наслаждаться жизнью, радоваться жизни, брать от жизни только самое хорошее, получать желанное и мечтать. Будь всегда здорова, счастлива, весела, любима. И будь всегда окружена вниманием и любовью самых родных и близких людей. Бывают тети очень разными, но в целом мире не найдется такой заботливой, участливой тети, такой гостеприимной тети. Наляпай, твоя улыбка словно искрами добро и ласку излучает. И в этот день, тепло и искренне, я тебе счастья пожелаю. Всех компаний украшения в нашем и чужом краю. Поздравляю с днем рождения, тетю милую мою. Наравне близка мне с мамою, след оставила в судьбе. С прекрасной жизнью самой мы желаем жить себе. Юбилейлар җитә, димәк гомер үтә, болытлар аккандай атылып. Шушы матур истәлекне якты көннәр, кайгы бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигездә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Калган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. 50 яшь бигездә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Калган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. Калган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. Бәхетле елларны өстәсен. Наляпай, юбилең белән бәхетле бул, сәламәт бул. Без сине нык яратабыз. Әнкәйебез, без котлар өчен соңлап сүз алдык. Чөнки әйтер өчен теләкләр бихисап алар. Алтын кешебез безнең син. Рәхмәтләр капчыгы шул кадәр зур. Бер ялгыз, йокы күрмичә, авыр тырышлык белән, әти булып та, әни булып та безне тәрбияләп үстерә алдың. Гомердә дә без үзебезне башкаларга карата кимхур күрмәдек. Барысын да булдырырга тырыштың. Үзең күп нәрсәдән мәхрүм булуыңны хәзер олыгайып җиткәч кенә аңлый башладык без. Шөкер, әни, укыттың, туйларыбызны уйнап, олы тормыш юлына чыгардың.
Киявең Руслан сине шул кадәр яратып, үз әнисе сыман хөрмәт итә. Ә инде оныкларың иң татлы әбиләре булып күреп, янәшәңә килгәч китмәскә тырышалар. Без бик рәхмәтле үзеңә. Хәзер янәшәңдә синең олы таянышың, улың Риналең. Әникай, туган көнең белән исәнлек, шатлык, байлык, самый главный саулык үзеңә. Иң яхшы әни үзең, бик зур рәхмәт сиңа җиңсез өчен. Рәхмәт. Сау гына тор. Газизimiz, күзләреңнән яшьләреңне сөртеп, бәйрәмеңдә зинһар бары шатланып утыр әле. Без сиңа бүген еш әйтмәгән рәхмәт һәм мәхәббәт сүзебезне җиткерәсебез килә. Бәхетле бул. Безнең өчен тагын бер үк 50-не яшә алда. Котлыйм сине туган көнең белән, иң кадерле кешем, әнием. Ак карларда як бәхетләр телим, күп шатлыклар телим сиңа мин. Син бит әни назлы кояш кебек, яктыртасың безнең дөньяны. Син булганга йокылар да тыныч, көнебез дә уза бик ямьле. Җылытасың безнең назың белән, син бит әни иң сөйкемле. Синең күзең ягымлы һәм нурлы, карашларың аңлар һәркемне. Йылмаюлы карашларың белән син чыгасың безнең каршыга. Туган көнең белән котлар өчен мин үзем дә сиңа ашыгам. Котлы булсын юбилеең, әни. Сәламәтлек телик, иң элек. Насыйп булсын яшәү тынычлыкта, күреп бездән хөрмәт, игелек. Рәхмәтебез чиксез сиңа, әни. Синнән үрнәк алып яшибез. Гел рәхәттә яшә, сөенештә. Иң кадерле, якын кешебез. Хөрмәтле Наилә Мөхәррәмовна, бар изге теләкләр дә чынга ашсын. Алда да бала аныкларыгыз, якыннарыгыз янәшәсендә матур гомер кичерегез. Алда балаларыгыз сайлаган җыр яңгырый. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Гомерләр, усага күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә иң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле, уңган булган, бик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә
безгә юбилейың менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган